Дания Гайнетдинова. Әллә. Карчык та тагын ни дип сүз башларга да белмичә, дәшми генә үз уйларына бикләнде. Аның җанын үткәннәрнең барысын да сызып ташларга иде дигән халәт биләп алды. Сызып ташларга иде шул вакытны балам. Тормышны яңадан, чиста биттән башларга иде дә бит. Булмады. Үткәннәрне кайтарып булмый. Үзем гаепле, үзем. Тәкъдиремә шулай язылгандыр инде. Дип мыгырданды карчык. Фәрхәт сабый чакларын кабат күз алдыннан үткәрде. Әнисе белән аерылышкан көннән башлап, һәр көнне үзе генә белгән җиргә берәр вак таш куеп бара иде. Әнисеннән аерым яшәлгән көннәрен ташлар саный барды. Инде укый яза башлагач, әнисенә әйтәсе сүзләрен көндәлекләргә теркәп барды ул. Аларны беркемгә дә күрсәтмәде. Уйларын берәү белән дә бүлешмәде. 13 яшын тутырасы көнне авыр төш күреп, уянганы әле дә күңелен тырнап тора. Әнисе үлгән имеш. Аның үле гәүдәсен кычаклый елады да елады Фәрхәт. Тәрбияче апалары иртәнге ашка чакырып кергәндә дә сулык килеп, күргән төшеннән аерыла алмыйча азаплана иде. Юынып, табын янына иртәнге ашка утыргач, биредә тәрбияләнүче балалар каршында аны туган көне белән кытладылар. Истәлеккә кул сәгате дә бүләк иттеләр әле үзенә. Аннан кайсы кая таралышкач, Фәрхәт тәрбияче апасы янына килеп, күргән төшен сөйләде. 10 ел буе үзе генә кичергән эш серләрен бушатты. Берәмтекләп җыйган вак ташларын, көндәлекләрен иң якын кешесе итеп санаган тәрбияче апасына күрсәтеп, елап алды. Тәрбияче апасы моны күреп, хайран калды. Нигә миңа моңарчы сөйләмәдең буларны диде дә, Фәрхәтне кочаклап, үзе дә аңа кушылып елады. Аннан соң Фәрхәт: "Апа, мин үз әниемне башка көтмәячәкмен. Бүгеннән соң аны күңелемнән сызып атам. Ул минем өчен үлде инде", диде. "Ләкин минем дә әни дип дәшәсем килә. Миңа да әни кирәк", дип кабат елап җибәрде. "Телисеңме, мин синең әниең булам. Бездә яшәрсәң, мин сине үз улым кебек яратырмын", диде тәрбияче апасы ул чагында. Шуннан да, хәл ителәсе кәгазьләрне тутырып, эшләрне җайлагач, Фәрхәт тәрбияче апасы янына күченде. Беренче көнне үк аңа әни дип эндәште. Икесенә дә шундый рәхәт иде. Фәрхәт тырышып укыды, тәртибе дә чын егетләрчә булды аның. Мәктәпне тәмамлагач, югары уку йортына керде. Менә бүген заводта инженер булып эшли. Әнисе белән шатлык куанычларын уртаклашып, бер-берсен хөрмәт итеп яшәп яткан көннәре. Фәрхәт үткәннәрне оныткан иде инде. Сабый чактагы яраларны яңартасы килми иде. "Ник килдең син? Ник? Минем өчен син юк инде. Минем күңелдә син күптән үлдең", диде Фәрхәт ачыргаланып. "Мин исән бит улым. Син мине исән булганым өчен битәрлисеңме?" диде карчык. "Әйе, битәрлим. Син мине сабыйлыктан мәхрүм иттең. 3 яшьлек сабыеңны ташлап калдырганда ничекләр күтәрде икән сине җир. Әнием, кил, мин сине көтәм бит" дип күпме яшь түктем мин. Шул вакытларда кайларда йөрдең? Ничекләр кеше күзенә күренергә курыкмадың икән? Эскәмиядә янәшә утырган карчык Фәрхәдәнең әлеге сүзләреннән соң улына күтәрелеп карый алмады.
Турысын әйткәч, аңлады булса кирәк. Шушы вакытта җир ярылса, шунда кереп югалыр иде дә бит. Аңлашасы бар. Янәшә утырган ана белән бала арасы шул кадәр ерак булып тоелды ки, әйтерсең лә ике арада чакрымнар ята. Элегрәк, сабый чакта булсамы, муенына сарылыр иде дә, әнисенә иркәләнер иде. Ә хәзер ике арада бозлы тау. Аның каршысында бөтенләй башка, ят карчык. Син мине оныт. Минем әнием бар. Ул мине авыр чакларымда күкрәгенә кысып юатты. Мине чын ир-ат итеп тәрбияләде. Минем өчен бары бер генә әни бар. Миңа наз биргән, юаткан, авыр чакларымда киңәшчем, бүген дә таянышым булган әнием генә әни миңа, диде Фәрхәт. Карчык авыр адымнар белән китеп югалды.